Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры коллективы томашачыга өр-яңа спектакль тәкъдим итте. Фәтхи Бурнаш пьесасы буенча Тохир Зухра риваятын сәхнәләштергәннәр. Төп рольләрдә яшь артистлар Лилия Камалиева белән Эдуард Никитин. Спектакльнең үзәгендә саф мәхәббәт, аталар һәм балалар мөнәсәбәте, туган якны ярату темалары ята. Томашачылар арасында хәбәрчеләребез дә булды. Заманча шул ук вакытта тарихи костюмнар, үзенчәлекле декорацияләр һәм яшь артистлар. Тинчурин театры сәхнәсендә Тохир Зухра спектакленең премьерасы бара. Аны Фәтхи Бурнаш пьесасы буенча Тохир Зухра риваятенә нигезләнеп сәхнәләштергәннәр. Нечкә күңелле Зухра ролендә Лилия Камалиева әлеге геройны уйнавы кыен да, җаваплы да ди. Чөнки парлар арасындагы саф, ихлас мәхәббәтне эмоцияләр аша халыкка җиткерергә кирәк. Әтинең фразалары да бар шундый. Бүген үк сугышка китәр иде дигән Зухра турында шундый сүзләре бар инде. Һәм менә ул текст ашада аңларга була Зухраның никадәр көчле рухлы икәнлеген. Эдуард Никитин төп герой Тохир ролендә. Аның белән охшашлыгым бар. Батыр, көчле рухлы кешене уйнавы горурлык ди. Минем геройның үзенең принциплары бар. Ул үз принципларында гел менә нык тора. Гел менә шушы саф, чиста булган Зухрага булган мәхәббәтне менә спектакльнең башыннан алып ахырына кадәр дәлилләя. Спектакльнең үзәгендә ике гашыйк йөрәкнең саф мәхәббәте, гади гаиләдә туган егет һәм хан кызының бер-беренә гашыйк булулары, әти-әниләрнең моңа каршы чыгулары, шуңа күрә яшь парның бик күп кыенлыклар күрүе, хәтта үлемгә әзер булулары, барысы да чагылыш таба. Тик төп басым яшьләр арасындагы мөнәсәбәтләргә ди режиссер. Ул әлбәттә мәхәббәт. Мәхәббәт ул канатларда бирә, мәхәббәт ул кешене яшәртә. Иң беренче булып шул мәхәббәт хисләренә тугры булып калдык. Үз хисләрең өчен көрәшү, ул ватанга карау, үз туган җиреңне онытмау, ярату, патриотизм дигән туйгылар да бар бу әсәрдә. Шулай әлбәттә әти белән балалар мөнәсәбәтләре ул да ачыклана монда. Спектакльне яшь буын өчен әзерләгәннәр. Мәктәптә әлеге риваятны тирәнтен өйрәнмиләр, монда тамашачылар әсәрне яңа яктан ачачак диләр. Мәктәп яшендәге балаларга күтәрергә иде, аларга да аңлатырга иде, теге телефондан гына танышып, телефондан гына сөйләшеп, телефондан гына мәхәббәт ясап ятып булмый. Ул беренчедән бит аларның мәхәббәтне тормыш корырга кирәк. Мәхәббәт аркасында семьялар туа, мәхәббәт аркасында балалар туа. Спектакль Тинчурин театры сәхнәсендә генә түгел, Россиянең башка төбәкләрендә дә уйналачак. Гөлназ Сайфетдинова, Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.